Исәнмесез, сіз яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда сезне мен Лейсан Ханова сәламлейм. Бүгінгі төп темаларыбыз. Шолда ялган алкогольне кулга төшерделәр. Сәүдәгәрләр 3000 тонна эчемлек сатмакчы булган. Грипп ноябрьдә генә киләчәк, тик профилактика бүгеннән кирәк саклану чаралары турында безнең сюжетта. Түребездә кунаклар тапшыру хәзер яңа форматта чыга. Күңелдә күңелле яңалыклар хәзер радио тапшыруларны телеэкраннар аша күзәтергә мөмкин. Шолуда һәм Киров өлкәсендә 3 тоннага якын ялган алкогольне кулланудан алдылар. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Хокук сакчылары бу җинаяттә 3 кеше катнашуны ачыклады. Аларның икесе безнең шәһәрдән, берсе сәүдәгәр Киров өлкәсеннән. Шоллар үз гаепләрен тулысы белән таныган, сорау алганда мәгълүмат та биргәннәр. Аларны шәһәрдән читкә чыкмау шарты белән өйләренә җибәрделәр. Әмма Киров кешесе үз гаебен танымаган, күрсәтмә бирүдән дә баш тарткан. Аны сак астына алдылар. Ялган эчемлек, пластик һәм пыяла савытларда була. Алар арасында элиталы спиртлы эчемлекләр дә бар. Товарны кулланучыларга таратып бетергә өлгермиләр. Сәүдә нигездә яланнар буенча башкарылган. По всей алкогольной продукции назначена химическая экспертиза с целью установления ее соответствия требованиям безопасности жизни и здоровья граждан. В ходе предварительного следствия будет проверено имущественное положение виновных лиц с целью последующего наложения ареста на их имущество. Белгечләр әйтүенчә, грипп быел ноябрь ахырында һөҗүм итәчәк. Әле профилактика өчен вакыт бар. Инфекция бигрәк тә кечкенә балалар өчен куркыныч, чөнки аларның иммунитеты ныгымаган була. Нәниләрне авырудан ничек сакларга соң? Бу хакта алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Бу балаларның һәр иртәсе шәфкать туташы күзәтүеннән башлана. Сәламәтлек почмагында аларның тамагын карыйлар, температураларын үлчиләр, витаминнар бирәләр. Аннары сабыйлар үзләре борыннарына оксалин майы сөртә. Ротик вот набирает и таскает. Ой, молодец. Тамакны содалы су белән чайкау файдалы, эритмә микробларны юк итә, авыру әле башланып кына киткәндә ул яхшы. Профилактиканың тагын бер чарасы сәламәт һәм дөрес итеп туклану. Неспецифическая профилактика это называется. Чыныктыруда бик мөһим булып тора. Бездә бассейн, дәвалау физкультурасы төркемнәре бар. Ата-аналар белән дә даими сөйләшүләр алып барабыз. Гриппны кисәтүнең тагын бер нәтиҗәле чарасы вакцина ясату дип табиблар. Аны мәктәп бакчаларда ук ясыйлар. Тик моның өчен ата-ананың ризалыгы кирәк. Шулай ук прививканы яшь авыруны буенча поликлиникада да ясатырга була. Нургалиевлар гаиләсенә шулай эшләде дә. 6 яшьлек Амелия укуллардан курыкмый. Мы обычно часто не болеем, дома кушаем чеснок, салат с луком, да? Лимон иногда, но лимон нам не очень нравится, потому что он кислый. Белгечләр әйтүенчә, гриппның беренче һөҗүме ноябрь ахырында булачак. Вакцинаны аңа кадәр ясату кирәк. Поступила уже вакцина противогриппозная. Гриппка каршы вакцинабыз бар. Ультрикс һәм Гриппол плюс. Ул 6 айдан алып 3 яшькә кадәр булган балаларга тәкъдим ителә. Прививканы 2 тапкыр ясыйлар. Иммунитет 10-12 көннән барлыкка килә һәм 1 ел дәвамында саклана. Гриппның үзлегүләргә китерү куркынычы барлыгын онытырга ярамый. Нигездә бу авыруларның 10%-ында күзәтелә. Иң куркынычы пневмония, ягъни үпкә ялкынсынуы. Авыруны вакытында кисәтү яхшырак дип киңәш бирә белгечләр. 3 октябрьдан ГЭС бистәсендәге бала тудыру йорты ябыла, әмма бөтенләйгә түгел. Бирдә планлы дезинфекция уза. Бу чаралар 1 ноябрьгә кадәр булачак. ГЭС бала тудыру йортында эшләүчеләрнең бөрелеше чираттагы ялга җибәреләчәк, 30 белгеч исә Кама балалар медицина үзәгендә вакытлыча эшләп торачак. Шолы буенча тикшерү бүлегендә 28 яшьлек ир-атка карата җинаять эшен тикшерү тәмамланды. Ул 14 яшы тулмаган балаларны көчләүдә, аларга венерик авыру юктыруда гаепләнә. Тикшерүчеләр белдерүенчә, гонокок инфекциясе булган бу ир-ат 2010 елда 4 яшьлек үги кызын көчли. Аңа авыру юктыра. Узган ел бу хәл тагын кабатлана. Ир-ат кыз бу вакыйга турында әнисенә сөйләсә, үтерү белән яный. Быел 2 апрельдә ул үзенең 4 яшьлек улын да көчли. При этом пришедшая домой мать стала стучать в дверь, а когда обвиняемый спустил ее в комнату, мальчик рассказал о произошедшем. Мужчина, ранее привлекавших уголовную ответственность за избиение супруги, причастность к совершению преступления не признал. Судом по ходатайству следствия в отношении него избраны меры пресечения в виде заключения под стражу. Следствием собрана достаточно доказательная база, в связи с чем уголовное дело с подразделенным обвинительным заключением направлено в суд для рассмотрения по существу.
Башка темаларга Кул Шәриф мәчете сүрәте яңа банкнотларда урын алырга мөмкин. Россия символлары бәйгесендә Казан беренче урында бара. Хәзер инде алдынгылыкны саклап калу мөһим. Шул максаттан бүген энтузиастлар бульварында Казан өчен тавыш бир акциясе узды. Казан өчен тавыш бир акциясын Татарстан командасы оештырды. Шәһәрдәшләргә тавыш бирүдә катнашыр өчен күрсәтмәләр тараттылар. Фотозонада истәлеккә сүрәткә төшәргә мөмкин иде. Буквально 2 дня назад мы были на 4-м, на 5-м месте, на сегодняшний день мы уже на 1-м месте. И для того, чтобы укрепить свои позиции и показать свой патриотизм, свою сплоченность, как раз таки проводится эта акция. Россия символлары өчен көрәш берничә ай дәвам итә. Беренче этапта шәһәрләрне һәм андагы символларны билгеләделәр. 5000 тавыш җыючылар икенче этапка узды. Сораштыру нәтиҗәсендә 10 җиңүчене билгеләделәр. Хәзер соңгы этап Казан лидер. Башкалабыз моңа лаек ди шәһәрдәшләр. Потому что, я думаю, там больше порядка, больше чистоты, очень красивая архитектура, очень замечательные традиции в Казани. Поэтому я за Казань. Наша республика является многонациональной, очень дружной, архитектура очень красивая, природа нашего края богата. Поэтому я считаю, что Казань имеет полное право занять главное место. Это самый красивый город, мы считаем, и он должен оказаться на купюре, чтобы вся Россия видела, какой у нас красивый город. Беренче урында Казан, икенчесендә Сочи, өченче урында Севастополь. Хәзер республика халкына алдынгылыкны кулдан ычкындырмау мөһим, тавыш бирү җиңел. TVRossiya.rf сайтына кереп, 2 шәһәрне сайларга кирәк. Онлайн тавыш бирү 7 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Шул ук көнне Россия 1 каналында SMS тавыш бирүдә узачак. Нәтиҗәләр буенча яңа 200 һәм 2000 сумлык купюраларда нинди символлар буласы билгеләнәчәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Зосимова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күңел радиосы тыңлаучылар өчен генә түгел, телевизор караучылар өчен дә сюрприз әзерли. Бу атнадан радиоалгычлар аша ишетергә күнеккән тапшыруларны зәңгәр экраннардан да күреп булачак. Бу шәһәрдәшләр өчен дә, проект авторлары өчен дә яңа мөмкинлекләр ача. Үзенчәлекле адым турында тулырак хәбәрчебез Гүзәл Шихапова. Республиканың күп кенә районнарын кулачлаган Күңел радиосы студиясыннан онлайн трансляция күптәннән эшли. Радио тыңлаучылар интернет аша алып баручыларның эшләү барышы белән таныша ала. Хәзер эфирларны күзәтеп кенә калмыйча катнашырга да мөмкин булачак. Бу атнадан берничә тапшыру Чаллы ТВ телеканалы аша күрсәтеләчәк. Тамашачылар туры эфирда сораулар да бирә алачак. Түребездә кунаклар тапшыру хәзер яңа форматта чыга. Аны безнең телевизор караучыларыбыз һәм радио тыңлаучыларыбыз турыдан-туры эфирда, телевидениедан һәр сишәмбе 18 сәгатьтә карый алалар. Җитәкчегә сорау бар, яшьләр өчен күңелле димләү, шулай ук фахана программалары, күңелдә калган җырлар, проектлар да тыңлаучыларыбыз күңеленә хуш килә. 1 майда стартлаган күңелле димләү проекты авторлары Алинә һәм Илгиз яңа парлардан туйга чакырулар көтә инде. Әлеге тапшыру аша берничә кеше тиң ярын тапкан. Күңелле димләү экраннардан да күрсәтелә башлагач, бәхетлеләр саны тагы да артыр дип өметләнә алып баручылар. Тапшыру бүген 19 сәгать 30 минутта эфирга чыга. Беренче тапшыру үткәч, безгә шалтыраттылар. Ярыймы, без дә киләбез, безгә дә бабай, әби, миңа да кыз, егет яисә табып бирегез әле дип шалтыратучылар булды. Һәм әлеге көнгә чаклы без әлеге тапшыруны эшлибез, алып барабыз, кешеләрне таныштырабыз, кавыштырабыз һәм гашык итәбез. Күңел радиосында чыккан радио тапшырулар бай эчтәлекле булу белән һәрчак аерылып торды. Моны урман хуҗалыгы хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәрендә дә билгеләделәр. Рузилә Гатина Татарстан урман хуҗалыгы министрының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Хезмәттәшебез урман тармагының торышы һәм үсеше турында даими тапшырулар авторы. Мондый җиңүләр киләчәктә тагы да булачак дип ышандыра радио алып баручылар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллы Татар драма театры Кәрим Тинчурин исемендәге 8-нче халыкара милли драматургия театры фестиваленнән кайтты. Анда Оренбург, Кыргызстан, Дагыстан, Адыгей һәм Мари-Эл республикаларыннан да театрлар катнашты. Артистларның хис кичерешләре белән хәбәрчебез Райнур Әгләметдинов уртаклашты. Барлыгы 130-дан артык артист, 4000-гә якын тамашачы, бәйге төсмере шул вакытта бәйрәм руха, сәнгать иҗат бәйрәме. Чаллы театры Булат Сәләхов пьесасы буенча куелган спектакль соңгы йомгаклау көндә уйналды. Театрның директоры Рашат Фәйзрахманов моның үз мәгънәсе бар дип ассызыклай. Фестивальләрдә катнашу һәрбер театр өчен ул югары дәрәҗә, инде бигрәк тә фестивальне ябу дәрәҗәсе инде театрга ләксә, ансы икеләтә бәйрәм. Менә без бүген инде менә кичә соңгына кайтуга карамастан артистлар безнең барыбыз да эштә, яңа спектакльләр өстендә репетиция эшләре бара.
Шуңа күрә инде безгә шушы дәрәҗә туры килде фестивальне ябу. Әлбәттә, театр тәнкыйтьчеләре тарафыннан безнең алып барган спектаклебезгә бик югары бәя бирелде. Спектакль Булат Сәләхов пьесасына язылган «Яр» дип атала. Әсәр тормыш турында хәзерге заман проблемасын күтәрә. Айрым алганда, авылларның юкка чыга баруы, туган йортларның бушап калуы хакында төп рольнең исеме юк, ул ир-ат дип кенә бирелә. Ул рольне пьеса авторы үзе башкара. Уңышлы булуының бер сәбәбе автор фикерне төп роль аша үзе уйнап тапшыра алуындадыр. Нигез турында спектакль. Кайбер кешеләр килеп әйтәр, менә карыйларда, ничек итеп син минем турыда яза алдың диләр. Нишләп мин әйтәм? Менә минем башымда шундый әйбер үтте диләр. Һәр хәлдә театр залының ярты халкы шулай итеп чыга. Алай булгач инде мин нәрсә, бер нәрсәне дә алдашмаганмын да, күктән дә алмаганмын, бармактан да суырмаганмын. Дөньяда нәрсә булган шуны язганга күрә, менә кешеләр шулай үзләре белән булган итеп кабул итәләр бу спектакльне. Фестиваль булгач, ул инде ярыш төсмерендә ала. Шуңа күрә икеләтә, эшләтә җаваплы һәм дулкынландыргыч. Мондый чакта артистларга тагын да авыррак. Тик Чаллы драм театры артистлары уйнауда әллә ни аерма сизмәгәннәр, ярышмаганнар, уйнап ял иткәннәр. Дөресен әйткәндә, мин Чаллы тамашачыларын ныграк яратам. Дип әйтәсем килә. Критиклар барманда юкмы, минем өчен аерма юк, мин аларның барлыгын, юклыгын сәхнәгә чыкканда онытам. Җан тәннәре белән уйнаганга күрә кубоклы булып кайтканнардыр да инде. Кубокка кеше, театр, тормыш дип язылган. Уйналган спектакльләрендә буларның барысы да бар. Әлеге уңышлары Чаллы артистларына канат өстәгән. Тагын да ләззәтләнеп уйнаячакбыз, театр дөньясында кайнаячакбыз диләр алар. 7 октябрь көнне театр Чаллы тамашачыларын Айгөл Әхмәтгалиева пьесасы буенча куелган «Ул бит кичә иде» спектаклендә көтеп кала. Райнур Әгъләметдинов, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шәһәр яңалыклары белән сез ТВ-Чалны.ру сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркем бездә дә таныша аласыз. Иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.